мәсьәлә, телевидениедән Балкыш тапшыруын ачачаклар, алла бирса. Аның ние бар, Әлмәттән килгән инде, Кызыл Таңда эшләгән бер ханым, Алсу диделәрме исеме, Айсылумы, ул да бар инде. Аны Мөхәммәт хәзрәт белән бергәләбрәк эшләргә уйлыйлар инде алар. Нидә бит Ихлас мәчетендә ни дә бар, телестудия дә бар, шуның белән бергә нитеп эшләргә исәпләр инде. Шуны итәргә диләр. Шуннан инде төп мәсьәләгә китте, башта килем башланды, килем турында сүз. Килемне яклап дигәндә инде выступать. Килемнең теге элекке директор да анда килгән иде. Ул да бераз сөйләде. Килем бүгенге көндә ул теге Тәфкилевнең сараеннан бөтен музейга дип җыелган әйберләрне, экспонатларны чыгарып, мәктәпнең спортзалына, подвалына утырганнар ди. Шуннан ул бит инде ИКЦ Килемова дип аталган. Монда теге республикадан чыккан ни буенча инде как приказ белән ничек инде постановление ИКЦ Килем. Ә бүген атайлар инде аны ИКЦ Буздякского района дип инде. Ул аны күчергәннәр Бүздәккә. Ул бөтенләй килеп чыга, әле сөйләшәләр, ул сарайның ди хуҗасы юк. Вообще беркем дә. Шул ук вакытта отопление бар, электричество бар, аңа кемдер ремонт эшләгән эчендә тышында бит инде. Хуҗа табылмаган. Ну, Тепке журнал. Әйе, ну хәзер инде килешенде шундый, что Утяшева язачак инде тагын нигә моның нидә мин-имуществодан эзләтергә дигән сүз бара инде. Кем моның хуҗасы? И анда тәкъдим яңгырады инде вообще рынкатка алырга дип тә, что-то Утяшева не хочет дигәндә инде моңа хуҗа табу мәсьәләсе тора. И менә шу апрель азагында Мединский килә, аңа да чыгарга диелгән карар кылынды. Килемне как теге ул федерального значения бит инде, чтоб финансирование итәргә. Вроде ул бар, федерального значения не, музей дип атала. А документ юк беркемдә дә.